Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. 50 yıllık tarix, Кищу авылы мәктәбе 50 yıllыгын каршылый. Биредә беренче сыйныф балалары килеп укырга язарга өйрәнә. Ниндидер яңа һөнәрләр үзләштерә. Менә ул мәктәбен бетәмәл чыга да, зур белгеч булып яңадан туган мәктәбенә укырга кайта. 50 еллык юбилей ул очрашуга тагын бер күркәм сәбәп. Бала хакына Әлмәттә Снежность хәйрия театр фестивале узды. Ты правда молодец. Я серьезно тебе говорю, ты молодец, круто поешь. Яшьләр форумы. Иртәгәге көннең лидеры кем булачак? Очень важно, чтобы люди творческие, они встраивались уже в традиционную экономику, в традиционную отрасль экономики. Әлмәттә Страйкфест яшьләр форумы узды. Ул 3нче ел Татарстан Республикасы яшьләр министрлыгы ярдәме белән үткәрелә. Форумның максаты Әлмәт районы яшьләренең адаптация һәм социальләштерү дәрәҗәсен күтәрү. Җәмгыятьтә яшьләр лидерларының уңай социаль һәм профессиональ имиджын формалаштыру. Бу турыда тулырак Алсу Әхмәтҗанова сюжетында. Бизнес өлкәсендә уникаль тәҗрибә туплау, яңа танышулар, шәһәребез яшьләренә эшмәкәрлек турында мәгълүматны арттыру. Әлеге максатларны күздә тотып эшли Страйкфестны оештыручылар. 2024 елда Страйкфест Әлмәттә 3нче тапкыр уза һәм быел аның төп темасы яшьләр эшмәкәрлеген үстерү. Важность креативной индустрии в том, что Иҗат индустриясының мөһимлеге шунда, биредә барлык кешеләр нәрсәдер эшли, ни белән булса да шөгыльләнә. Әгәр дә алар моны сата да белсәләр икән, бу креатив индустрияга әверелә. Моннан иҗади икътисад барлыкка килә. Безгә иҗади кешеләрнең традицион икътисадка интеграцияләнүе бик мөһим. креативная экономика. То есть нам очень важно, чтобы люди творческие, они встраивались уже в традиционную экономику, в традиционную отрасль экономики. Эшлекле уенда 14 яшьтән 35 яшькә кадәр яшь эшмәкәрләр, үз-үзен эш белән тәэмин итүчеләр һәм иҗади һөнәрчеләр катнаштылар. Уен программасы төрле. Катнашучылар беренче өлештә кейслар ярдәмендә иҗади биремнәр белән эшләделәр. Бу иҗади фикерләүне үстерү уены булды. Биредә командалар иҗади эшмәкәрлек идеясе, концепциясын һәм үз продуктлары презентациясын эшләргә тиеш иде. Ә программаның икенче өлеше иҗади консультант, Креатив индустрияләр федерациясе генераль директоры Игорь Намаконовның чыгышы белән дәвам итте. Теперь мы с вами всматриваемся и пытаемся вот в этих странных линиях обнаружить образы. Нас было 12 разных людей. Мы друг друга не знали вообще. Мы виделись первый раз. И получилось так, что в нашей команде... Без 12 кеше идек, бер-беребезне бөтенләй белми идек. Һәм һәркем бу командага үз үзенчәлеген кертте дә, бездә Әлмәттә, Татарстанда һәм Россиядә милли мәдәни кодны кертү һәм популярлаштыру турында бик яхшы проект килеп чыкты. Каждый влил в эту команду свою изюминку, и у нас получился очень-очень крутой проект по внедрению и популяризации национального культурного кода в Альметьевске, в Татарстане и в России. Третий год подряд мы выигрываем. У нас был Страйкфест 01. Өченче ел рәттән без бу грантта җиңәбез. Бездә Страйкфест булды 01-02, бу юлы 3-0. Безнең аудиториядә 14 яшьтән 35 яшькә кадәр булган яшьләр җыелды. Алар үз талантларын үстерәчәк, иҗади осталыкларын кулланачак һәм үз эшмәкәрлегенең ничек үстерергә дигән сорауга җавап табачак. Применять креативные навыки, как развить свое предпринимательство. Шулай ук Ксения Амирханова билгеләп үткәнчә, киләсе елда алар волонтерлык юнәлеше буенча 4-0 Страйкфестны гамәлгә ашырачаклар. Чөнки алар кабат грант җиңүчеләре булганнар. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кищу авылы халкына гомум белем бирү мәктәбе оешуны зурлап билгеләп үттеләр. Бүген 120 балага белем бирүче уку йортының эшли башлауына 50 ел, авылда мәгариф эшчәнлеге оешканга 160 ел тулган. Очрашуга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган укучылары, туган уку йортларын рәхмәт белән искә алучы якташлары җыелган иде. Алар белән Рәдифә Нигъманова аралашып кайтты.
Спорт залында иртәнге гимнастика, музей почмагында тарих дәресләре, география кабинетында авыл буйлап сәяхәт. Шимбә иртәсендә мәктәпкә җыелган авыл халкын менә шундый гадәттә булмаган дәресләр каршы алды. Кайчандыр бу сыйныфларда белем алган кунаклар бүгенге мәктәпнең заманчалыгына һәм балалар өчен тудырылган мөмкинлекләргә соклануын яшерә алмады. Гөлсинә Даутова биредә 3нче сыйныфтан укый башлап тормышка юллама алган. Педагогика институтын тәмамлагач, мәктәпкә кайтып 4 ел физика укыткан. Здесь вот этот кабинет мой был, когда я работала. Здесь кабинет, конечно, уменьшился. Бу минем эш кабинетым иде. Хәзер ул чордагыдан кечерәк булса да, бүген аның эштәлеге күпкә шәбрәк. Үзгәрешләр күп. Укучыларым 45 еллык очрашуга чакыргач та барын да карап чыктым. Бик ошый. Приезжала на 45 лет. Ученики меня приглашали в школу. Я уже все здесь посмотрела, походила по всем кабинетам. Мне очень-очень нравится. Бусы мәктәп һәм авыл тарихын чагылдырган музей почмагы. Биредә дә истәлекләр калган кичәге мәктәп укучылары. Аларны күреп, бүген мәктәптә эшләүче укытучылар да шатлана. Гөлнар Янайкина биредә 2018 елдан бирле эшли. Башлангыч сыйныф укучыларын укыта. Коллектив бик дус, тату безнең. Үзем мин менә бу мәктәптә эшләгән дәвремдә инде мине сразу правком җитәкчесе итеп куйдылар. Миңа бик уңайлы алар белән эшләргә. Һәрвакыт бер-беребезгә ярдәмләшеп, булышып, бөтен эшләрне күмәк итеп эшлибез. Мәктәп һәр кешенең тормышында зур урын ала торган мөһим учреждение. Биредә 1нче сыйныф балалары килеп укырга язарга өйрәнә, ниндидер яңа һөнәрләр үзләштерә. Менә ул мәктәбен бетәмәл чыга да зур белгеч булып яңадан туган мәктәбенә укырга кайтам. 50 еллык юбилей ул очрашуга тагын бер күркәм сәбәп. Бүгенге бинада мәктәп коллективы 50 ел эшли. Ул вакыт өчен аерата тиз булган төзелеш чорларында уку йортын Петр Ермолаевич Чумаков җитәкли. Ел ярым дигәндә мәктәп ишекләрен ачып илебезгә танылган кешеләрне бүләк итә ул. Среди наших выпускников очень много заслуженных учителей Республики Татарстан. Значит, заслуженных нефтяников, почетных нефтяников акционерного общества. Атказанган укытучылар, нефтьчеләр, механизаторлар, Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре, табиблар, төзүчеләр, безнең мәктәпне тәмамлаучылар арасында танылган шәхесләр бик күп. Очень много людей, посвятивших себя работе в органах внутренних дел, значит, больших званиях и так далее. Потом врачи, очень много врачей, строители. Чара авыл мәдәният йортында дәвам итте. Биредә район башлыгы вазифаларын башкаручы Роза Афлатунова мәктәп коллективын авыл халкына бәйрәм котлауларын җиткерде. Бүген укучыларга белем бирүче алдынгы укытучыларны бүләкләде. Очрашу барышында мәктәпне тәмамлап зур кеше булган якташлары да үз истәлекләре белән уртаклашты. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткән ялларда Әлмәттә «Снежность» 11-нче балалар хәйрия театр фестивале узды. Фестивальнең максаты балаларны сәнгать дөньясына җәлеп итү һәм социаль яктан якланмаган гаиләләрдә туган балаларның күңелен күрү. Быелгы чара Александр Сергеевич Пушкинның 225 еллык юбилеена багышланган иде. 3 көн дәвамында барган спектакльләрне безнең иҗат төркеме дә карап кайтты. Әлмәттә «Снежность» фестивале кысаларында 4 театр коллективы башкарган 7 спектакль күрсәтелде. Беренче көнне Санкт-Петербург дәүләт әкият курчак театры спектакль куйды. Икенче көнне Әлмәт балаларына Киров драма театры башкаруында Конек-Горбунок әкияте тәкъдим ителде. Әлеге әкиятләр күпләр өчен балачактан ук таныш. Аларның һәрберсе тугрылыкка, тапкырлыкка һәм яхшы кеше булырга өйрәтә. Как мама, я хочу выразить огромное Мин әни буларак оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Алар оештырганга күрә безнең балаларның шушындый матур чараларга бару мөмкинлеге бар. Можем посещать в нашем маленьком городке такие чудесные события. Так, попробуй-ка я наняться королю в королевские скороходы. 19-нчы коррекция мәктәбендә мөмкинлекләре шикләнгән яшь тамашачылар өчен җайлаштырылган күчмә хәйрия спектакль узды. Монда балаларның күңелен күрергә дип һәр елдагыча Әлмәт драма театры артистлары килгән иде. Спектакль мне понравилось, было смешно, мне все понравились. Ну а что? Еще такого? Меня, например, зовут Лохматый, Рыжего, твоего дедушку Заблажечек. Ну, вроде как звучно же, да?
Фестивальне чучелы «Квартирник» исемле спектакль япты. Бу исә 12 яшьтән зуррак булган балалар өчен иде. Аның төп темасы мәктәптә булган кыерсытулар. Спектакльнең сюжеты хәзерге мәктәп укучылары компаниясенә сайлап алып кына күрү турында сөйли. Ты правда молодец. Я серьезно тебе говорю, ты молодец, ты круто поешь. И перестань стесняться, вы эти косички изо рта. Һәр спектакль тәмамлануга оештыручылар балаларга бүләк таратты. Ул кул иҗаты белән бәйле. Әлмәттән тыш фестиваль илнең 7 шәһәрендә уза. Быел фестивальдә Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышындагы 2400 бала катнашты. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда исә әниләр турында сөйләштеләр. Беренче сыйныф укучылары әниләре белән бәйгедә катнашып гаилә кыйммәтләрен саклауга өлеш кертте. Дөньядагы иң мәрхәмәтле кеше Минем әни иң уңганы бәйгесем Мирза Тахиров исемендәге лицейның тәрбия программасына кертелгән чарасы. Оештыручылар аны туган телебез, милли гореф-гадәтләребезнең сакланышын тәэмин итә торган мөһим очрашуларның берсе дип. Чөнки гаиләдә нәкъ менә әниләр бу юнәлештә зур роль уйный. Үзебезнең татар халкының гореф-гадәтләрен, традицияларын, гаиләдәге әдәп-әхлак тәрбиясе турындагы барлык белгәннәрне өйрәтергә дигән максат куйдым үземә. Һәм шуннан чыгып быел гаилә елы тәмамлану уңаеннан менә шундый чара оештырырга уйладым. Бәйгедә башлангыч сыйныф укучыларының әниләре катнаша. Бөтенесе дә күп балалы. Ландыш Бабаева 3 бала, Регина Әхәтова 4 бала әнисе. Гыймаддиновлар гаиләсендә 3 кыз үсә. Әниләре Ләйсән һәрберсен хезмәттә тәрбияләргә тырыша. Бәйге шартлары буенча әниләр аш-су әзерләү серләре белән бүлешергә, кызларның чәчләрен үреп күрсәтергә, курчакларын биләүгә төрергә, бишек җыры башкарырга тиеш булдылар. Балалары әзерләгән табышмакларга, интеллектуаль турдагы сорауларга җавап эзләп, зирәк итә көч сынашты. Иҗади номерларда тәкъдим иттеләр. Монда әниләрнең осталыгы булганлыгы, әни булуларының иң югары менә шундый эшчәнлеге күренде. Аларның кул эшләре дә искиткеч. Балалар белән шундый милли итеп, аларның чәчләрен үрүләре дә. Алар турында сөйләүләре, бишек җыры киләүләре күренеп тора инде. Хәтта баланы биләгәндә дә шундый биләүләрен тиз иттереп менә башкарулары. Шушындый конкурсны оештырып, шушындый конкурста катнашу үзе җиңү. Тәрбия мәсьәләсе дә, әни булу мәсьәләсе дә, барчасы да шушы бәләкәй генә ничек дип әйтим, шушы рамкага сыйган. Беренчедән монда карап утырган балаларга үрнәк, икенчедән сөенеч, өченчедән бәйрәм. Әниләр булган көн бит инде ул, бәйрәм бит инде ул. Кем бәхетле дисәң, әнилек кеше бәхетле диләр. Бәйгедә җиңелүчеләр булмады. Һәр катнашучы әнигә төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырдылар. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай район шәһәр мәдәният йортында шәй бәйрәме булып узды. Әлеге чара республиканың грантлар конкурсында җиңү яулаган проект нигезендә оештырылды. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Татар халкы элек-электән кунакчыл булган, бусагасын атлап керүчене шәй табыны артына дәшкән. Бу күркәм сыйфатлар мәдәният бүлеге хезмәткәрләре оештырган шәй бәйрәмендә дә күренә. Biz şeylerinin türlüsünden alıp girdik. Metruşke şeyi var, şabriz şeyi var, jilek şeyi, ablipiha şeyi, korabuda şeyine katlık var. Hemen de bine ağımızdan bolan belişim, yaratalar bolan belişimden gümbeler, bollar var, yeniler.
Ve bizde piraşkiları, pışmaklar, tabi ekmekler, bunda ne sengine yok. Kış gününde Oznakay'da şey beyramları girli. İriklinin şeylerinde ölenler türlü. Var parlıgan, metruşke, şiye yaprakları. İrikliden hatta geldi. Kişer yaprakları. Mene şunday hoşisli şeyler bilen bugün sıylıyız Oznakaylılarına, rayondaşlarına. Hürmetli konaklar, rahim etiniz bizim hoşisli şeyleri bizden. Күргәзмәдә шәйнең ниндие генә юк. Бүгенге шәй бәйрәмендә иң тылсымлы файдалы үләннәр генә алып киленгән. Менә бу шәй урман шиясе яфрагыннан әзерләнгән диделәр. Исләре дә бик шифалы күренә. Чарада катнашучыларны район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, районның ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова сәламләп, мәдәният хезмәтенә югары бәя бирделәр. Анда эшләүчеләр безнең ел дәврендә кызу дип тормыйлар, шатыртау җыенында, менә кыш көнне суык дип тормыйлар. Һәрбер чарада безгә шушылай Ознакайларның күңелләрен ачыр өчен матур итеп чаралар үткәрү өчен үзләренең көчләрен куялар, үзләренең ярдәмнәрен күрсәтәләр. Хөрмәтле безнең мәдәният хезмәткәрләре, сезгә бик зур рәхмәт. Үзебезнең районда үскән, үзебезнең Шатыртауда үскән, безнең табигатыбызда үскән барлык үләннәрне җыеп, шулардан тәмле шәйләр ясау гадәткә керде дип әйтәсе килә. Бүген дә менә шундый тәмле шәйләр иштек. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмдә катнашучылар үлән шәйләре белән сыйланып, җырлар тыңлап, биеп, уйнап күңел ачтылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге яңалыклар шулар иде, киләсе тапшыруларда очрашканчыга кадәр.